Әгъүзу биллаһи минеш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгалә шушы көннәребезне, шушы айларыбызны, шушы җомга көннәрен хәерле, бәрәкәтле кыла күрсен. Гыйбадәтләребезне кабул кылып, әҗерләрен арттырсын, гөнаһларыбызны кичерә күрсен. Иман байлыгы бирсен һәр барчабызга, тәүфыйк, хидаят, күркәм холык, бәхет, сәгадәт насыйп әйләсен. Һәм дә ки авыруларыбызга Аллаһ Тәгалә хәерле шифа, хәерле түземлеген бирә күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, әйткән һәрбер хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешеп, әйткән һәрбер салават шәрифәләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Бүген сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллаһ булар Коръән турында. Коръән турында әлбәттә сез инде күп беләсез, һәм дә инде Коръәнне укыйсыз, шулай бит. Һәм дә ки шушы безнең Коръәнебезгә нигезләнгән бөтен динебез, шәригатебез. Шулай да искә төшереп китәргә кирәк Коръәнне уку турында да, укуның саваплары турында, фазиләтләре, өстенлекләре турында, Коръән нигъмәте турында. Чөнки Рамазан айы ул инде безнең санала Коръән айы булып та. Шәһру Рамадан аллази унзила фиһи л-Коръән. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Рамазан айы ди, ул ди Коръән ингән ай ди. Шуңа күрә Рамазан айы ул әле безнең өчен Коръән айы булып та санала. Ни өчен, мөхтәрәм кардәшләр, сөйләп китәргә дә бик мөһим. Чөнки менә еш кына бер гарәп кешесе мәчеткә шулай килеп кергәндә монда Татарстанда инде. Нишләп сезнең мәчетегездә мыжлаган тавыш юк дип әйтә ди. Безнең татар кешеләре сөйләгән нинди тавыш соң ул мыжлаган, Коръән укыган тавыш. Теге гөжләп тора бит, шулай бит, умарта ясы шикелле, Коръән укыган җирдә шундый тавыш була. Монда сезнең тыныч ди, андый тавыш юк ди. Безнең татарлар инде әлбәттә бик теге әдәпле, тыйнак халык, без эчтән генә шыпырт кына укыйбыз шулай бит. Теге кулда Коръән булмаса да, без теге Коръән юк дигән сүз түгел, без аны яттан укып утырабыз эчтән генә шулай бит инде. Теге ул гарәпләр бит инде безне Коръән укымый дип уйлыйлар. Без бит гыйлемле шулай бит. Эчтән генә яттан гына укыйбыз без аны. Алар аны аңламыйлар. Әлбәттә алай түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Коръән безнең кулыбызда кызганычка каршы сирәк була. Хәтта күбебез әле без аны гарәп хәрефләре белән укый да белмибез. Укый белгәннәрнең дә хаталары бик күп булырга мөмкин. Укыган вакытта аны да төзәтергә тырышмыйбыз. Бар араларыбызда шулай бит 10-15 ел буе шул ике хәреф арасында адашып йөргән кешеләр бар. Шулай бит. Р белән зына аермыйча, ш белән сына аермыйча, кайсында ничә нокта аның дип, һаман да шушы ике хәреф арасында адашып йөрүчеләр бар. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде Коръәнгә игътибарлы булып, ешрак укып, ешрак кулланырга безгә хәерле аны. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләренә игътибар итик. Абдуллаһ ибн Масъуд радиллаһу анһу әйтә. Коръән ул ди Аллаһ Тәгаләнең нык җебе ди. Нык җебе. Нык җепкә бәйләнгән тотынган кеше бер вакытта адашмый, югалмый. Мөхтәрәм кардәшләр, җеп белән шулай бит. Аллаһ Тәгалә беренчедән безне бәйләп куя үзенә. Икенчедән Аллаһ Тәгалә безне бәйләп куя бер-беребезгә. Чөнки буранда мәсәлән адашмас өчен нишләргә кирәк? Җеп белән бер-береңә бәйләнеп куясың адашмас өчен. Тауларда йөргәндә шулай бит, шулай ук җеп белән бәйләп куясың. Суга кергән вакытта шулай ук кешегә җеп сузасың. Ягъни Коръән ул безне коткаручы нык җеп ди. Бу тормышта тормыш авырлыкларыннан һәм дә шу тормышта булган адашулардан. Коръән ул без булмаса, мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит без нишләр идек? Без караңгылыкка чумар идек. Шуңа күрә дә Абдуллаһ ибн Масъуд дәвам итеп әйтә. Коръән ул ди ачык нур һәм шифа ди. Дәва безнең өчен ди. Коръәнебез ачык нур һәм безнең өчен шифа һәм дәва ди. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә гарәп телен белгән кеше, аңлаган кеше Коръәннең бөтен матурлыгын күрә ала. Әмма аңламаган кеше дә Коръән укып, шулай ук хузурлана, чөнки безнең күңелебез, йөрәгебез, җаныбыз барбер ул Коръәнне аңлый. Барбер шушы Коръәнгә без омтылабыз. Коръән укыганнан соң үзебезгә шифа алабыз йөрәкләребезгә. Хәтта тыңлаганнан соң да үзебезнең йөрәкләребезгә без шифа алабыз. Шуңа күрә дә Коръәнебез безнең мөхтәрәм кардәшләр шифа һәм шулай ук нур булып тора икән. Нур әлбәттә инде адашудан алып чыгучы нур. Бу дөньяда караңгылык бик күп. Караңгылык дигән сүз ул әлбәттә
Кояш булмау дигән сүз түгел, ә тормыш караңгылыгы, адашу караңгылыгы. Кешене һәр вакыт ниндидер юлга алып кереп китәргә телиләр. Нинди генә авантюристлар килеп чыкмый шулай бит, үзләренең яшәү рәвешләрен өйрәтеп маташалар. Менә булай кирәк, булай эшләгез, булай яшәгез дип, булай эшләсәгез әйбәт була дип. Бик күп андый идеялар. Шулай бит, кеше хаяй барып бәрелергә белми хәзер. Кемдер кармасын чистартырга китә, кемдер Балига, Таиландка китә, кемдер Индиягә китә. Шулай бит, ниндидер рухи ризык эзләп үзенә. Кешеләр интилалар. Һәм тәкъдим итүче, үзләренең тормыш рәвешләрен, тормыш юлларын тәкъдим итүче кешеләр дә бик күп. Әллә инде тренинглар үткәрәләр шулай бит, әллә инде сектор уйлап табалар. Коръән менә шушы адашулардан безне коткаручы әйбер. Менә иманым камил, без үзебезне теге акыллы кеше дип саныйбыз инде. Әмма әгәр дә безнең яныбызда бөтен кешедә ниндидер бер ахмаклык эшләсә, без дә шуны ук эшлибез. Әгәр дә хаклыкны белмәсәк. Без көләбез мәсәлән индуслардан. Алар башларына сыер бугы сыртып иреләр ди. Без көләбез алардан. Урамда менә сыер ята, алар сыерны тыргызмыйлар, рәхәтләнеп ята улында, ул изге хайван. Яныннан әйләнеп узалар. Безнең татар кешесе авылында сыер юл ортасында ятса, шулай бит чыбыркы белән кыйнап үтерәләр аны. Чыбыркы белән кыйнап үтерәләр, ничек юл ортасында сыер ятсын инде шулай бит. Нәрсә бу? Совсем обнаглел. Без бит урамда тик кенә җиргәндә эткә тибеп китәбез, диме? Теге. Бар җатма әле монда дигән булып теге. Тавыкка эткә тибеп китәбез. Аманда сыер ята, сыерга тимиләр, шулай бит изге хайван. Ләкин әгәр дә без шундый шартларда яшәсәк, без дә шулай уйлар идек. Әгәр дә хаклыкны белмәсәк. Әгәр дә яхшылык белән начарлыкны безне Коръән айырырга өйрәтмәсә. Менә шуңа күрә Коръәнебез шушы караңгылыктан алып чыгучы ул безнең бер нурыбыз булып тора. Шулай ук дәвам итеп әйтә Абдуллаһ ибн Мәсгуд, Коръәнгә таянган кешене ди, Коръән саклар ди. Коръән саклар нәрсәдән? Бөтен әйбердән, мөхтәрәм кардәшләр. Саклар ул бәла казадан да, саклар ул адашудан да. Менә әле генә Васил абый әйтә, Түбәтәй белән килгәч, сакаллар белән килгәч ди, җул ортасыннан барасың ди, әллә нинди исерекләр сиңа җул бирә ди. Коръән саклый сине. Сине Коръән саклый. Чөнки син Коръәнгә иярдең. Коръән кушканча яшисең. Коръән кушканча киенәсең. Тис сыйфатың шундый. Шуңа күрә сине ихтирам итәләр. Хәтта син күрмәгән әйберләрне алар күрергә мөмкин. Шундый вакыйга бар, мөхтәрәм кардәшләр. Бер кыз бала, мөселман кыз бала парк аркылы үтә. Ул паркта маньяк була. Хайран гына кызларны кичләгән һәм үтергән була. Шушы маньякны тоталар. Бу кыз да шунда тоткан вакытта була. Һәм сорыйлар бу маньяктан, нишләп син бу кызга тимәдең диләр. Бер үзе генә бара иде бит ди. Нишләп үзе генә барсын ди. Аның артында 2 зур гәүдәле кеше бара иде, аны саклап ди. Фәрештәләр шулай. Фәрештәләр. Шуңа күрә без кай вакытта мөселманнар барабыз, безнең дошманнарыбызга безгә күренмәгән әйбер күренә. Исерекләргә, ниләргә күренергә мөмкин. Алар куркып калырга мөмкин. Коръән безне саклый, мөхтәрәм кардәшләр. Шушы динебез безне саклый. Шуңа күрә дә Коръән әлбәттә безнең сакчыбызда булып тора. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәнебез кытылу урынында булып тора. Монда шик юк ди. Кытылу урыны тамухтан, газаптан, Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан кытылу урынында булып тора ди. Аллаһ Тәгалә шушы биргән мөгъҗизаларына Коръәндә чиге юк ди. Абдуллаһ ибн Мәсгуд әйтә. Коръәндә чынында бик күп мөгъҗизалар. Ул мөгъҗизаларны әлдә ачалар, һаман ачып бетерә алмыйлар. Һәм Алла рәхмәте ул мөгъҗизаларны мөселман кешеләре ачмый. Мөселман булмаган кешеләр ача. Чөнки мөселман кешесе ачса, ул мөгъҗизаны әйтерләр иде, үзләренә туры китергәннәр дип. Коръәнгә туры китергәннәр дип әйтерләр иде. Монда гаип юк, чөнки ул Коръәнне бер дә белмәгән кеше Коръәндәге мөгъҗизаны ачып куя. Шуңа күрә Коръәннең мөгъҗизалары, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бик күп. Хәтта мөгъҗизалары аның авырган вакытта да без Коръән белән дәваланабыз. Бу да мөгъҗиза. Бу да мөгъҗиза. Кай вакытта дарулар булышмаган очракта да безгә шушы Коръәнебез булышып җибәрә. Шулай ук Абдуллаһ ибн Мәсгуд әйтә, Коръәнне укыгыз ди. Һәрбер укыган хәреф өчен Аллаһ Тәгалә 10 савап бирер ди. Һәм ди, Әлиф лам мим дигән вакытта мин аны бер хәреф дип әйтмим ди. Әлиф бер хәреф, лам бер хәреф, мим бер хәреф ди.
һәм һәрберсе өчен дә 10 савап булады. Менә шушы Коръәнне укыган өчен, мөхтәрәм кардәшләр, хәрефен укыган өчен безгә һәрбер хәрефе өчен 10 савап бирә икән Аллаһ Тәгалә. Бу күпме, әзме? Бу әлбәттә бик күп. Сүз әйткән өчен без тагын качан савап алабыз? Сүз әйткән өчен безнең илдә төрмәгә утырырга була, шулай бит. Савап алып булмый, сиңа кыз зарплата түләмиләр сүз әйткән өчен. Муллага гына зарплата түлиләр сүз әйткән өчен. Инде Коръәнне укыган вакытта сиңа савап килә. Сиңа акча гына түгел шулай, сиңа савап килә Коръәнне укыган вакытта. Берсендә бер мәҗлестә бер малай, бер 5 яшьтер инде аңа. Әтисе әйтә, улым азан әйтеп күрсәтә әле. Басты да азан әйтте шуннан соң. Утырды әтисе алдына. Пауза берникадәр инде. Менә ди малай ди азан өйрәнде, тегеләй булай ди. Малай утырды, а денежка ди. Ешул дрес улым ди, чыгарып берде шулай бит инде. Азан әйтте, всё. Ну кемдәндер күргәндер инде, наверное. Хәзрәтләрдән күргәндерме инде. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, Коръәни Кәримнең һәрбер хәрефе өчен Аллаһ Тәгалә безгә 10 савап бирә. Һәм онытмагыз, Рамазан аенда ул 70 тапкырлана. Димәк, һәрбер савап өчен Коръәннең Рамазан аенда һәрбер хәрефе өчен без алабыз 700 савап. Урысча әйткәндә на ровном месте. Бер нәрсә эшләмичә, сүз әйтеп, тел уйнатып утырып. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр бик зур кыйммәтле әйбер булып санала. Абу Хурайрадан килгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман нафаса ан ахихил муъмин курбатан мин курабид дунья, нафаса Аллаһу анху курбатан мин курабил ахира." Әгәр дә бер кеше мөмин мөселман кардәшенең берәр проблемасын чишсә ди, дөньялыкта ди, Аллаһ Тәгалә ул кешенең дөньялыкта һәм ахирәттә проблемасын чишәр ди. Дөньялыкта һәм ахирәттә проблемасын чишәр ди. Бу беләсезме ничек? Кай вакытта кешенең проблемалары була, үзенеке. Ул аны чишә алмый. Бу вакытта нишләргә кирәк? Кеше проблемасын чишәргә кирәк. Берәр кешегә килеп ярдәм итсәң, аның проблемасын чишсәң, Аллаһ Тәгалә синекен чишә аннан соң. Дәвам итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ва ман яссара аля мусирин яссара Аллаһу алейһи фид дунья вал ахира." Әгәр дә бурычлы кешегә хәлен җиңеләйтсәң ди, Аллаһ Тәгалә сиңа хәлеңне җиңеләйтә дөньялыкта һәм ахирәттә ди. Бурычлы кешегә хәлен ничек җиңеләйтеп була? Беренчедән, бурычны кичектереп. Бурычның вакыты түләү вакыты килеп җитә. Хәзер бу әйбер безгә аңлашылмый. Менә бу хәзер мин сөйләгән әйбер. Ни өчен? Чөнки бездә хәзер бурычның түләү вакыты дигән әйбер юк. Менә кеше килеп әйтә, бер айга акча биреп тора әле, шулай бит. Алып китә. Бер айдан точно кайтармый ул аны. Шуңа күрә без хәзер бурычны кайтару вакыты дигән әйберне белмибез без. Элек кешеләр принципиальный булганнар. Менә әйткән мәсәлән, бер айга биреп торам дип, бер айдан соң ул аны яки килеп сораган, яки теге кеше килеп кайтарган, кайтара алмаса килеп гафу үтенгән, тагын сыңартуны сораган. Хәзер андый проблема юк. Бер ай үтә, юк ул кеше, 2 ай үтә, 3 ай үтә. 3 ай үткәннән соң салтыратасың син аңа. Әле уялып кына. Шулай бит, гафу ит инде теге. Мин сиңа акча биреп торган идем. Син аны кайтарырсың микән? Кайчан кайтарырсың икән? Бер айга биреп торган идем, менә бер ай үтте бит инде. Теге сиңа әйтә. Син нәрсә ди? Мин переживай, бирәм мин сиңа ди. Шулай бит. Китә алмыйсың менә син әзрәк ди. Пока юк әле ди. И всё, трубканы куйды, бетте. Гафу да юк, бер нәрсә дә юк. Шулай бит. Хәзер безгә бу аңлашыла торган әйбер түгел бу. Шуңа күрә дә бит хәзер замана шундый, безгә аңлашылмый ул. Әмма элек бу бик принципиаль әйбер булган. Чөнки кешегә бурычын кайтармасалар, ул судьяга барган. Судья, казый ул акчаны тартып алган. Менә шулай итеп, ничек итеп булышырга була бурычлы кешегә? Сыңартасың әзрәк, кайтару вакытын. Ул сиңа килеп әйтә, акчам юк дип, син әйтә, ашыкма, борчылма, булгач түләрсең. Аллаһ Тәгалә синең хәлеңне җиңеләйтә ахирәттә. Икенче ысулы шулай бит. Бул бурычның мәсәлән күпмедер өлешен гафу итәсең. Өченче ысулы ул бурычны тулысынча гафу итәсең. Дүртенче ысулы син аңа ул кешегә садака бирәсең. Шулай бит. Ягъни булар бөтенесе дә
дәрәҗәсенә карап, шушы кешенең хәлен җиңеләйтү. Бурычка акча биреп торсаң, син инде биргән вакытта садака савабын аласың. Бурычка биреп торган вакытта гына да. Әгәр дә шушыны син гафу итсәң, сиңа тагын да күбрәк савап була. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә савап кына биреп калмый икән, әле тагын синең хәлеңне дөньялыкта һәм ахиратта җиңеләйтә икән. Валлаһу фи гауни ал-габди ма дама фи гауни ахиһи ал-муслим. Аллаһ Тәгалә үзенең кылына булыша ди, әгәр бу Аллаһ Тәгаләнең кылы кемгәдер ярдәм итүдә булса ди. Ягъни, әгәр дә син кемгәдер ярдәм итсәң, кемгәдер булышсаң, димәк Аллаһ Тәгалә дә сиңа булыша. Аллаһ Тәгалә дә сиңа ярдәмгә килә. Әлеге дә баягы проблемаңны чишәсең килсә, димәк башка кешенең проблемасын чиш. Сиңа да Аллаһ Тәгалә булышсын дисәң, син кемгәдер булыш. Бу бик җиңел әйбер. Кай вакытта кешеләр зарланалар шулай бит. Менә миннән килеп ярдәм сорыйлар, миңа кем булышыр иде, миңа кем кул сузыр, менә миңа килеп бирүче юк бит әле, нишләп мин бирергә тиеш? Бу хәдис алар өчен. Син ярдәм иткән сайын, син булышкан сайын, Аллаһ Тәгалә сиңа булыша. Әгәр син булышмыйсың, ярдәм итмисең икән инде, гафу ит, сиңа да булышучы булмаячак, менә шулай зарланып утырачаксың. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, шул кешеләргә бер дәрес булып тора. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кемдә кемди гыйлем алу юлына басса ди, Аллаһ Тәгалә ул кешегә җәннәт юлын җиңеләйтер ди. Һәм Коръәнгә кагылган безнең тема وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ تَعَالَى وَيَتَدَارَسُونَهُ فِيمَا بَيْنَهُمْ. Әгәр дә берәр нинди халык, җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең йортына җыелып, Коръән укысалар һәм аны өйрәнсәләр ди, нәрсә була? Илля назалат алейхимус сакина. Аларга тынычлык иңгә ди. Шушы кешеләргә ди. Иңгә тынычлык. Менә хәзерге заманда күп кешеләр тынычсызлыктан интегәләр. Бик күп кешенең җаны тыныч түгел. Хәтта мөселманнар да психологка йөриләр. Бу бит нонсенс. Мөселман кешесе нишләп психологка йөри? Психолог аның янына йөрергә тиеш. Психолог килергә тиеш мәчеткә, хәзрәт янына, хәзрәт, туйдым буларың бит бу психлардан. Шулай бит инде, всё, нишләргә, чыгу юлын белмим, нәрсә сөйләргә аларга, нәрсә әйтергә, ничек ярдәм итәргә, шулай бит дип. Психолог килергә тиеш. Ә хәзер күп кенә мөселманнар психологка йөриләр. Бу нонсенс, бу әйбер гомердә булган әйбер түгел бу. Мөселман кешесенең менә тынычлыгы кая? Коръәнне өйрәнүдә, Коръәнне укуда. Ләкин кызганычка каршы Аллаһ йортына Коръән өйрәнергә һәм укырга килми кеше. Шуңа күрә тынычлык таба алмый ул. Вакыты юк аның килергә. Вакыт юк нәрсәгә? Дөньяга чумган. Ә дөнья нәрсә? Дөнья ул тынычсызлык. Дөнья ул тынычсызлык. Шуңа күрә кешедә тынычлык юк. Һаман нәрсәдер борчый, һаман нәрсәдер җитми, һаман нәрсәдер куырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Ва гашиятхумур рахма. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте иңгә бу кешеләргә ди. Коръәнне укыган, Коръәнне тыңлаган кешеләргә. Аллаһның рәхмәте, мөхтәрәм кардәшләр, ул беләсезме, безгә аңлашыла торган әйбер түгел ул. Безнең акыл белән генә аңлый торган. Бу дөньяда бөтен әйбер Аллаһның рәхмәте белән. Без иртә белән торабыз Аллаһның рәхмәте белән. Күзләребез күрә Аллаһның рәхмәте белән. Ишетәбез Аллаһның рәхмәте белән. Бөтенесе Аллаһның рәхмәте белән бу дөньяда тереклек итә, хәрәкәт итә. Шуңа күрә дә шушы кешеләргә Аллаһның рәхмәте иңгә дигән сүз, димәк бу кешеләрнең всё проблемалары юк дигән сүз. Аллаһ Тәгалә бу кешеләрне саклый, яклый, ул гына түгел, иң зур Аллаһның рәхмәте шулай безгә кирәк кыямәт көнендә. Аллаһның рәхмәте булмаса булмый. Аллаһның рәхмәтен чагыштырырга була начальникның кәефе белән. Начальникның кәефе булмаса, нәрсә эшләсәң дә син ярамыйсың аңа. Отчет кертеп бирәсең, шиксез бата. Шулай бит. Теге монда утыра инде бер малай әйтә, эштә ди. Язып кертеп бирәм ди бер әйберне ди. Монда хата дип чыгарып, зәт дип чыгара ди. Зәт дип кертеп бирәм ди. Юк ди, тегесе дөресе дип әйтә ди. Ягъни менә шундый начальникның кәефе белән менә шулай итеп йөрисең. Әгәр дә аның рәхмәте булса, начальникның кәефе булса, күңеле киң булса, шулай әйтәсе ала да ул, ярар, ручка белән генә төзәтермен дә ди, бер шул килеш җибәрермен ди, кабул итәрмен. Бетте, проблема юк. Проблема юк. Менә монда да шулай, мөхтәрәм кардәш. Аллаһның рәхмәте дигән сүз, Аллаһ Тәгалә синең гамәлләреңгә, синең тормышыңа рәхмәт белән карый башлый.
Җитешмәгән җирләрен тутырып бетерә Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә бу бик мөһим әйбер. Ва хаффатхумул малаика. Бу кешеләрне фәрештәләр урап ала ди. Шу кешеләрне әле генә әйттек, фәрештәләребез безнең янда булса, урап алсалар, саклап йөрсәләр, безгә дуга кылып торсалар, без сак астында булабыз. Күренмәгән сак астында була. Безгә бернинди телохранительләр бер нәрсә дә кирәк түгел. Телохранительләр сакламый сине, фәрештәләр булмаса шулай бит, саклаучылар булмаса. Бер нәрсә сиңа булыша алмый. Ва закарахумуллаху фи ман гиндаху. Хәмдә инде Аллаһ Тәгалә фәрештәләр алдында шушы кешеләрне телгә ала. Менә фәлән кешеләр гыйлем алалар, дәрес алалар, Коръән укыйлар дип. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, шушы дәрәҗәләргә без ирешә алабыз Рамазан аенда тагын да зуррак итеп. Чөнки Рамазан аенда бөтен әйберләр дә тапкырлана һәм арта зурая. Аллаһ Тәгаләнең шушы вагъда иткән бөтен әйберләре безнең өчен мөхтәрәм кардәшләр тагын да артып килә икән. Язид ибн Абу Хабиб булай дип мондый хадис безгә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ди. Әгәр дә берәр кешенең баласы Коръән укыса ди, шушы әти-әнинең баласы Коръән укыса, бу әти-әни инде үлгән булса да кабердә аларның хәле җиңеләер ди. Хәтта алар кафир булсалар да ди. Менә без укыган Коръәннәр, без кылган дугалар, гыйбадәтләр безнең әти-әни, безнең үлгән әти-әни безгә дә җиңеллек булып бара икән. Алар вафат булсалар да нәрсә өчен? Балаларыбыз шулай бит, балалары иманлы булды. Менә ни гаҗәп, күп әти-әни балаларын иманлы итәргә теләми. Алып барып баласын Коръәнгә кем өйрәтә? Бик сирәк кеше өйрәтә. Кызганыч каш. Алар аны өйрәтәләр математикага да, биологиягә да, химиягә да өйрәтәләр, шахматка да өйрәтәләр на всякий случай. Шулай бит, друг еврей булыр, янда бер әрмән булыр. Өйрәтәләр шулай бит, бальный танцыга да, өйрәтәләр конькида да шулай бит. Хоккей, футболда уйнаталар балаларына. Кем чыга бу баладан бер кем белми. Ләкин бу әйберләрнең берсе дә әти-әнигә кабердә файда китерми. Шушы конький белән синең каберең өстенә менеп биесә дә балаң, сиңа аның файдасы юк. Сиңа аның файдасы юк. Яки булмаса Оскар алган вакытта штансыз кызың, я благодарю своих родителей дип торса, шулай бит, сиңа файдасы юк аның. Әмма әгәр дә синең балаларың Коръән укыса, син кабердә яткан килеш сиңа нур булып бара. Синең кабердәге хәлләрең җиңеләя. Кыямәт көндә синең дәрәҗәң үсә. Әгәр балаң Коръән хафиз булса, шушы әти-әнинең башына нурдан таш киертәләр башларына. Һәм тәхеткә утырталар. Әгәр дә балалары Коръән хафиз булса. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр әти-әнигә дәрәҗә бирә. Моны аңлый иманлы кеше генә. Имансыз кеше һаман шул баласын шулай бит инде юрист, экономист ясый, кемдер каядыр тыкмакчы була һаман, берәр инде җиргә шулай бит. Бәлки ансы да кирәктер, әмма Коръәнгә зыян килергә тиеш түгел. Дини белемгә зыян килергә тиеш түгел. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәнебезнең дәрәҗәсе, файдасы гаять күп икән. Исәннәргә дә, үлгәннәргә дә. Шуңа күрә шушы Рамазан айларында күбрәк тырышлык белән Коръәннәребезгә игътибарлы булсак иде. Иншаллаһ рус телендә дә сөйләп алыйк. Аъузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о Коране, Коръән. А что говорить о Коране? О Коране мы все знаем. Это наша основная книга. Ислам опирается на Коран и Сунну. Мы это тоже знаем. Но Коран не дает покоя многим людям. Мусульманам не дает покоя, потому что мы должны читать Коран. Мы читаем его в намазе каждый день. Коран даже не дает покоя не мусульманам. Сейчас идет судебный процесс по запрещению Корана. Вот недавно был в Лаишском районе один процесс. Экспертизу опровергли. Там идет защита толкований Корана и хадисов имама Бухари. Идет запрет, потому что там, говорит, есть экстремизм, есть то, есть все. То есть Коран не дает покоя даже не мусульманам.
Но это отдельная тема. Но к этой теме, если посмотрим, есть такой ролик. Зарубежный ролик, английский ролик. Один человек взял книгу, открыл ее и начал читать. Там убивайте неверных, там туда-сюда, такие вещи. Он говорит, и люди говорят, и спрашивают у людей, что это за книга? Откуда эти слова? Это, говорит, из Корана, это мусульмане, экстремисты, туда-сюда. Он привел так много цитат, потом показал обложку. Это, говорит, Библия. Это Библия. То есть такого рода слова можно найти и в Библии, можно найти и в Торе. А если открыть Талмуд, книгу иудеев, евреев, да, это российская книга. Не российская, а расистская. Это конкретно расизм идет там. Шовинизм, фашизм идет конкретно. То есть это есть везде. Но не дает покоя именно Коран. Там, тут Коран сжигают, топчут, плюют, бросают, кидают, еще что-то делают. Дорогие друзья, конечно же, мы не можем быть просто равнодушны к этому, потому что это наша книга. Помимо этого, книга Аллаха, неизмененная книга Аллаха, это единственная книга, где Всевышний, слова Всевышнего идут без изъяна. Представьте себе, например, на свете остался лишь один экземпляр книги Шекспира на оригинальном языке. Что будут делать? Вы знаете, как хранят Мону Лизу? Да? Как хранят портрет Моны Лизы, Леонардо да Винчи. За стеклом, там постоянно влажность, там туда-сюда, да? Что только не делают, чтобы сохранить в первозданном виде. Потому что больше нет ее. Это одна картина. Вот эти все Шекспиры, все эти Моны Лизы, они ничего не стоят. Коран – это книга самого Всевышнего, это не человек сказал, не человек написал. Это неизмененная книга, неизмененные слова самого Всевышнего, как бы он сказал в оригинале. Удивительно, как люди ценят рукотворные вещи, а как люди не ценят божественные вещи. Божественные вещи, они, конечно же, выше всех рукотворных, всех людских, всего искусства, что есть на свете. И, дорогие друзья, Рамазан – это как раз месяц Корана, чтобы мы сами научились ценить свою книгу. Возможно, Аллах Тааля нам и дает такие испытания, чтобы мы вспомнили о Коране. Когда ты последний раз держал в руках Коран, изучал его, ходил на урок, когда ты арабские буквы выговаривал правильно в последний раз, повторял ли ты? Потому что мы, русско-татароязычные, мы все равно через некоторое время начинаем коверкать арабские буквы. В арабском языке там несколько букв Х, например, да? Там с ума можно сойти. Несколько букв Г. Там Г вообще нет, конечно, это Гайн, но тем не менее. Поэтому мы должны потихоньку сами уже начинать ценить свою книгу, свою драгоценность, свое богатство, которое нам дал Аллах Субханаху ва Тааля. Пророк ﷺ говорит: «Салафатун хумуль гурабау фид дунья». 3 вещи неуместны, говорит, на этой земле. То есть это из ряда вон выходящие, нонсенс, чужие 3 вещи. Аль-Курану фи джауфи залим. Коран в сердце притеснителя. Это, говорит, нонсенс. Это редкость, такого, говорит, не бывает. Ар-раджулю салиху фи кауми су. Среди плохих людей хороший человек. Это, говорит, тоже нонсенс, такого не бывает, это редко. Валь-мусхафу фи бейтин ля юкрау фихи. И не бывает такого, говорит, чтобы где-то в доме лежала книга, Коран, и ее не читали. Но это есть. Это есть у нас, у татар. И альхамдулилля хотя бы так, то есть я не хочу критиковать тех татар, которые держат у себя Коран и не читают ее. Когда хазрят приходит, они все равно вытаскивают ее. Он завернут 3 слоя, там, как полагается, да. Они вытаскивают, они знают, что это чистая священная книга.
показывают хазряту, вот у нас есть такая книга, хазрят смотрит на нее, закрывает, и они обратно ложат до следующего прихода хазрята, как говорится, да? Это нормально? То есть хотя бы так. Хотя бы есть уважение к этой книге. Когда приходишь к человеку, смотришь там книги, я всегда смотрю, у кого-то есть книги. Сейчас уже книг ни у кого нет. Сейчас уже такое время, там где-то одни диски стоят, могут быть, да, там, видео. Книга редко у кого. Но бывает еще, заходишь к старой закалке советским людям, там стены, вот так вот 3 стены, везде книги. Так ностальгия сразу наводится, да? Вспоминаешь советские времена, когда люди читали, когда телевизоров не было еще. Книги друг у друга занимали, делились впечатлениями от чтения книг. Это, ну сейчас вот молодые люди сидят, это фантастика, то есть, да? Это не для вас. Сейчас они делятся играми, фильмами, стрелялками там, да, всякими. И смотришь среди этих книг, когда видишь Коран, как-то сразу тепло становится на душе. Ты понимаешь, что его никто не читает, он там есть. Но он там есть. А у кого нет, вот это уже печально. Тома там, Тургенева там, тома там, не знаю, Толстого там стоят, да? Ну, тома Ленина я уже не видел ни у кого. Уже 50 томов Ленина я уже не встречал. Как бы. Поэтому, дорогие друзья, это нонсенс, говорит. Но такое бывает. Но Пророк ﷺ предостерегал. То есть, если есть дома Коран, читайте. Ведь польза Корана в том, что его читают. Что по нему живут. Вот в чем польза Корана. Коран, по сути, это не книга. Когда переводится слово «Аль-Кур'ан», это значит от слова «кара» – читать. И впервые, поэтому, когда Пророк ﷺ принес Коран, он же читал его наизусть, и люди заучивали наизусть. И при смерти Пророка ﷺ, даже после его смерти, так скажем, да, некоторое время, вообще книги как таковой Корана не было. Чтобы сохранить для потомков, для тех, которые принимают ислам и не знают арабского, уже было решено написать Коран в письменном экземпляре. Это называется аль-мусхаф. Аль-мусхаф. Это не Коран уже, аль-мусхаф. То есть как бы, да, печатное издание. Вот, поэтому это, говорит, нонсенс Пророка ﷺ. Поэтому, если есть Коран, соответственно, надо взять его. Хороший Коран – это читаемый Коран. Это не чистый там, прям типографный. Да? Это Коран, где уже немножко потрепаны обложки, да, потрепаны страницы. Это хороший Коран. Значит, его трогают, значит, его читают. Ну, конечно же, всякими сальными руками тоже сразу там не подходишь, но все равно, когда читаешь Коран, он все равно изнашивается, как и любая вещь. Но это хороший Коран. И этот Коран будет делать шафага для своего читателя. Будет заступаться. Аль-Хусайн ибн Али, то есть внук пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Хусейн, говорил: «Ман кара аль-Кур'ана фи ссалати ва хуа каимун фаляху би кулли харфин миату хасана». Кто читает Коран во время намаза стоя, то ему будет за каждую букву 100 савабов. Вот этот хадис я впервые читаю. Ну, то есть не сейчас впервые, когда писал впервые его, да, читал. Честно говоря, так этот хадис я не встречал до этого. И вот он говорит: стоя, если читаешь Коран, то тебе будет 100 савабов в намазе, когда читаешь. Самый лучший Коран, когда читают в намазе, поэтому во время таравиха стараются делать хатам. Стараются читать Коран полностью. И если имам знает Коран полностью, он хафиз, то ему лучше читать хатам. То есть не пренебрегать. Лучше ему делать хатам. Если он этого не делает, то этот имам, говорит, достоин порицания. Я не хафиз, поэтому меня не порицайте. Да. У меня есть оправдание. Но то, что мы читаем здесь во время намаза, за каждую букву мы тоже получаем 100 савабов. وَمَنْ قَرَأَ الْقُرْآنَ فِي الصَّلَاةِ قَاعِدًا كَتَبَ اللَّهُ بِكُلِّ حَرْفٍ 50 حَسَنًا. Если, говорит, вы читаете Коран во время намаза сидя, вот кто-то намаз читает сидя, он получает 50 савабов за одну букву. И кто читает Коран вне намаза, получает за одну букву 10 савабов. А кто слушает Коран ради Аллаха, он получает за одну букву 1 саваб. Когда слушает. Представляете? Как бы ты ни был связан с Кораном, ты получаешь саваб. Во время Рамазана все это умножайте на
70. За одну букву в намазе мы получаем 7000 савабов. С ума можно сойти от столько савабов. Это, я серьезно говорю, с ума можно сойти, потому что Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что такое один саваб. Если, говорит, человек понял бы, что такое обладать одним савабом, то у него от этого счастья разорвалось бы сердце. Вот тебе дали один саваб, и ты реально понимаешь, что это такое. У тебя разрывается сердце. А тут одну букву сказал во время намаза, 7000 савабов тебе пришло. Это просто достойно слез на самом деле от радости. Поэтому, дорогие друзья, во время Рамазана мы можем все это умножать на это все. А кто, говорит, делает хатам? Хусейн ибн Али говорит, рады Аллаху анху, кто делает хатам, то его дуга примется. Если хотите, чтобы дуга у вас принялась, делайте хатам, полностью читайте Коран и просите у Аллаха. Его дуга, говорит, примется муаджаля ау муаджаля. Либо рано, либо поздно. То есть вопрос не в том, примется или не примется. Примется, но просто сразу же придет то, что ты попросил, или же чуть-чуть попозже придет. Но, говорит, примется. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, правами 3 людей пренебрегает только, говорит, лицемер. Правами 3 людей пренебрегает только лицемер. Правами кого? Первое. Имамун муксит. Справедливый правитель. Как можно пренебречь правами справедливого правителя? То есть не уважать его. Не слушаться, не подчиняться. Демонстративно показывать свое пренебрежение. Это, говорит, лицемер так делает. Если имам достоин, справедливый, надо оказывать ему почести. Это опять нам незнакомы эти слова. Мы, татары, не умеем уважать никого. Имам уж тем более. У нас имама не уважают, не дай бог, говорит, имам сейчас возгордится еще нашим уважением, да? Там, вот, например, у арабов, если имам, говоришь, все, этому имаму руки целуют, ему там туда-сюда, все хотят его подвести, накормить там, все, его жизнь полностью обустраивают. Ну, это фантастика для наших мест. Поэтому, я же говорю, нам это не знакомо. Если, не дай бог, нашему имаму какому-нибудь татару, да, татарину еще руку поцелует, скажут, о, он стал высокомерным туда-сюда. Татары думают, что имам должен быть самый униженный человек. Он должен жить в землянке, ходить в лохмотьях, да, пешком, естественно, и в лаптях желательно. Он, естественно, ему никто не должен давать ничего, он сам должен все раздавать. У нас так считают. У нас так считают. То есть это даже если он справедливый. А если он несправедливый, то это уж вообще речи не идет. Имам говорит, если он справедливый, он достоин уважения. И по таким образом подается пример. К сожалению, у нас есть обратный пример, да, когда человек недостоин, ему показывают уважение. Вот здесь уже не надо показывать уважение, если он несправедливый, если он недостойный. А у нас порой бывает наоборот. Над шутками несправедливого имама или правителя или директора, да, смеются, ему потакают, ему двери открывают, да, ему там все. Это уже это как раз лицемерие на самом деле. Второй, говорит, человек, это тушейбати фил ислам, то есть не уважают стариков, пренебрегают стариками. Тоже такое бывает. Иногда удивляешься, да, например, в мечеть приходит старик, его не пропускают, ему первым блюдо не подают, когда, например, на стол накрывают, его не усаживают, ему порой даже говорят «ты», да, там «ты», там такой. А если он мусульманин, если он старик, все. Ему должно оказываться почести любые. Конечно, это в Средней Азии явно выражается, но у нас, опять-таки, это тоже пока что фантастика, да? Но потихоньку мы к этому стремимся. У нас уже поколение растет стариков.
Аллах берса, да, уже бороды сидеют, уже Яхья уже 39-й год, Аллах берса, да, справил. На следующий год ему будет 40, он уже официально станет, ну не стариком, но начало старчества, так скажем, уже на следующий год будем ему руки целовать, иншаллах. Да, сейчас? Нет, сейчас, нет, не сейчас, на следующий год. Да, вообще не надо. Ну и третий говорит, вахамиль Кур'ан, носитель Корана. То есть тот человек, который знает Коран, обучает Корану, понимает его, он достоин уважения. То есть он достоин того, чтобы им дорожили, этим человеком. Это нужный человек в обществе, в народе, потому что адвокат, он вытащит тебя из тюрьмы. Экономист скроет твои доходы. Да? А что сделает хамиль Кур'ан, носитель Корана? Он вытащит тебя из ада и скроет твои грехи. Вот это лучше. Вот это лучше для ахирата. Потому что этот мир, он все равно уходящий. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, Саад ибн Абу Ваккас, радийаллаху анху, сказал: кто полностью завершит чтение Корана днем, то ангелы будут благословлять его до вечера. Кто полностью завершит чтение Корана вечером, того ангелы будут благословлять до утра. Они считали, что полностью завершать чтение Корана лучше днем. Наши праведные предки, они делали таким образом. Летом они хатам делали днем, а зимой хатам делали ночью. Почему? Летом днем день длинный, поэтому дольше благословляют тебя ангелы. Тоже такие хитрые, да, на самом деле. А зимой ночью длинные ночи, поэтому всю ночь благословляют ангелы. Вот так они искали выгоду. Выгоду искали не мирскую, а искали выгоду религиозную. Кто из нас сейчас ищет выгоду религиозную? Больше саваба получить, например, в это время, с этим человеком, в этом месте. Сейчас никто так не ищет, такую выгоду. Когда людям говоришь, что в мечети намаз 27 раз лучше, люди говорят: может быть. Да? И дома читают. У меня там ребенок, да? Я их ставлю, я имамом там, да? Жена там сзади стоит с пловом, вдруг проголодаюсь, сразу меня закинет в рот. А тут в мечети стоишь, вдруг упадешь с голоду. А? Правильно же? Поэтому дома лучше, конечно, намаз читать. Никто не ищет эту выгоду в 27 раз. Кто ищет выгоду в Рамазане 70 раз? И кто хатам делает, как наши предки, чтобы их благословляли ангелы подольше? Кто специально так свое время подстраивает? Поэтому, дорогие друзья, это опять-таки, может быть, для нас звучит как фантастика, но мы такими должны быть. Но, дорогие друзья, хвастаться чтением Корана тоже оказывается нежелательно. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: кто скрыто читает Коран, тот как будто скрыто дал садака. Кто открыто читает Коран, тот как будто открыто дал садака. Мы знаем, что садака, когда даешь, надо давать скрыто, саваба больше. Можно давать и открыто, тоже будет саваб, но от скрытого саваб больше. Поэтому, когда ты читаешь Коран, можешь уединиться, когда никто не видит, и читаешь Коран. Иногда некоторые наоборот, да, приходят там, например, в мечеть, берут книгу, читают. У кого-то голос красивый, он наоборот старается уже погромче читать, да, чтобы увидели, как он красиво читает. Вот так делать нельзя, если у тебя есть намерение похвастаться. Если у тебя такого намерения нет, в принципе, можно. Здесь тоже надо избегать рия. Рия, то есть как бы делать вещи на показ. Вот таким образом, дорогие друзья, и мы привели несколько хадисов. Я старался найти такие хадисы, которые до этого мы еще не приводили. Очень много хадисов, которые говорят о том, что Коран будет делать шафагат. Лучшие из тех людей, кто обучает Корану или обучается, и так далее, и так далее. Эти хадисы часто употребляемые. Вот, поэтому я старался найти те хадисы, которые еще мы не слышали. Потихоньку мы будем повторять эти хадисы, и они у нас запомнятся, Аллах верса, и своим детям уже мы будем говорить эти хадисы.
Потом они уже испокон в поколение будут передаваться, и у них уже в крови будет уважение и ценность. Иншаллах тааля. Поэтому, иншаллах, пусть Аллах тааля даст нам обещанных савабов в этот благословенный месяц Рамазан, и особенно через его священную книгу Коран. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.